Татар музыкасы мода белән бергә атларга тиештер дип уйлыйм. Нәкъ менә киемнәр, ризыклар, алар мода кергән саен аларга ниндидер элементлар өстәлә бара. Татар музыкасы да шулай ук алга барырга тиеш. Мин, әлбәттә, бу идеяны шулай ук поддерживаю. Ни өчен? Чөнки яшьләр хәзер татар телендә сөйләшү түгел, алар җырларны тыңларга ояла. Чөнки без бер урында туктап калдык. Яшьләрне милләт, милли рухка тарту өчен, татар культурасына тарту өчен моны без заманлаштырырга тиешбез. Һәм инде миңа калса, җитеп бетми поддержка дәүләт ягыннан, миңа калса, безнең дәүләт әгъзалары бу юнәлешкә үзләренең игътибарларын аеруча да юнәлтергә тиешләр. Безнең өчен әз, чынлап та, әйе, бер ике-өч тапкыр булса елда шундый фестиваль, без шат булыр идек, чөнки бер ел көтергә кирәк бу фестивальне. Аның әле көне дә билгеле түгел, салкын булырмы, юкмы, яңгыр явырмы, юкмы, кешесе булырмы, юкмы. Былтыр әзрәк салкынрак булды, кеше менә өшеп утырды. Бүген менә кояшлы, җылы, рәхәт. Ниндидер ограничениелар булса да, кеше күп. Җырчылар да күп, көйләр дә, җырлар да күп, әмма дә ләкин бу җыр ишетелгәне юк иде, мондый җыр булганы юк иде. Бу э, кешене уятып җибәрү, менә э, йокысыннан уяткан шикелле кешенең э, яшьләрнең күңеленә барып күңеленә кереп шундый ажиотаж мин дә аның турында әлбәттә уйламадым да. Менә уйлап карасаң, сандугач, әнкәй, тагын анда нәрсә, миләшләрем. Менә шундый тематикадан уйлап карасам, как будто менә шундый тематикадан башка җырлар булырга тиеш түгел дигән шундый уй килгән. Мин гел шундый уйда йөрим инде, гомумән. Татарның үзе турында ул, кем ул татар, гомумән? Без нинди дәрт халык, без бит бөек халык. Безнең үзебезнең җырыбыз, көчле җырыбыз булырга тиеш дигән шундый уй килде миңа. Һәм дустым менә хәзерге вакытта Булат Ибрагимов белән бергә иҗат итә башладык. Бу идеяны әйттем. Һәм инде күрәсең, Булатның үзендә дә утыргандыр ул хисләр, ул тематика. Ул бездә генә түгел, ул гомумән һәрбер кешенең, шушы һәрбер татарның күңелендә булганга күрә, шуңа шушы җыр бик тә якын килде минемчә.